Бу кечкенә генә түтәлләрдә көдрә кәбестәнең нинди генә төре юк. Озын яфраклы куе яшеле дә, шәшәк кебек шәмәхәсе дә, көдрәсе дә. Инде 3 ел Казан федераль университеты галимнәре Кейл кәбестәсен ботаника бакчасында үстереп, аның файдасын өйрәнә. Бу эштә иң читене орлык табу диләр. Кечкенә генә түтәл эшендә аны Германиядән алып кайтканнар. Былтыр кызыклы ачыш та ясыйлар. Мы проводили эксперименты. Безнең экспериментта студентлар һәм күселәр катнашты. Укучыларыбызга 1 ай дәвамында Кейл кәбестәсеннән ясалган смузи ишерттек. Күселәр исә кәбестә кимерде. Нәтиҗәдә махсус математика формулалары аша студентларның хәтере, акыл сәләте яхшыруын билгеләсәк, күселәр канының антиоксидант үзлекләре яхшырды. Шуңа күрә көдрә Кейл кәбестәсе укучылар рационында булырга тиеш диләр. Моның өчен алар аның файдасы турында авыл хуҗалыгы һәм мәгариф министрлыгында чыгыш ясарга җыена. Берсе утырта башласын, икенчесе ашханәләргә кайтарсын дип. Әлегә республикада бу культура үстерелми диярлек. Аны үз теләге белән кызыксынып утыртучылар гына бар. Бу безнең матур күдрә кәбестә Кейл. Яшелүзән районының фермер хуҗалыгында аны 1нче ел гына үстерәләр. 1 гектар җирдән 1 тонна уңыш алганнар. Декабрь азагына кадәр 5-6 тонна булыр ди Айдар Шахимарданов. Ноябрь-декабрь айында без аны алабыз, үлчибез, сатабыз и карарбыз. Ничек безнең экономический эффект бу кәбестәннән бармы, юкмы? Кейлны сәнәгать масштабларында үстерер өчен дәүләт ярдәме кирәк ди хуҗалары. Бу кәбестәнең файдасын да өйрәнгәннәр. Йөрәк кан тамырлары авыруларын киметә, организмны кирәкле витаминнар белән тәэмин итә, хәтта рак авыруына да каршы турушанлыкны арттыра. Чыгышы белән бу яшелчә нәкъ менә безнең илдән һәм 18нче гасыр азагына кадәр ул Россиядә киң таралган була. Хәзер исә чит илдә аны зифа буйсынны саклап калыр өчен кулланалар, уйлап кына карагыз әле. 100 грамм менә бу кәбестәдә нибары 36 калория, һәм аны чи килештә пешереп, кыздырып, хәтта чипсы ясап та ашап була. Җәйге сезонда 1 гектар кырда 30лап кеше эшли, якын авыллардан килергә теләүчеләр аз икән. Бу бик зур проблема. Фермада 10% кешеләр ближайший авылларда эшлиләр. 90%, конечно, эшлиләр у нас Марийский республикада. Әлегә бу культура кибет киштәләрендә дә сирәк очрый, ә менә Европа, Төньяк Америка илләре Кейлны күп үстерә. Суык дип тә куркасы юк. Көдрә кәбестә салкынга чыдам, кыраудан соң тәмлеләнә генә икән. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.